Dostlar, bik tezden yazının Күркәм бәйрәме 8 март якынлаша. Һәм шул бәйрәм алдыннан biz сезгә мастер-класс күрсәтер өчен дип аш-су бүлмәсенә мәртәбәле кунакларыбызны чакырдык. Улы шәхесләр, татар сәнгатенә зур хезмәт куючы халкыбызның яраткан җырчылары, Татарстанның халык артистлары Идрис Газиев һәм Фердинанд Салахов. Димәк, Шимбә көнне көндезгөн бердә ТМ ТВ каналында тәмле көрәшне карагыз. Тәмле һәм бик матур булачак. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.